безгә күп белдерә. Күп ятганга, күп көйгәнгә тула йөрәк. Ләкин безгә шундай йөрәк бик кирәк. Спасибо вам за годы вдохновений, спасибо вам за труд, за гордые стремления. Мы вам здоровья, счастья пожелаем. Мы бесконечно любим вас и уважаем. Буш мәктәбен һау булгана сагынып кындырылда кибә һалышын. Мәңге хәтеремдә уйлап калыр, укытылсым йылы тавышын. Ул имел биреп етекләһәм, булганда тормышымны мәктәп елындагы. Ялгын аңа йөрәк ялдан. Хәтерем сикте, абу китсе. Чырамга лаек булган, Ходай тарафыннан ярдәм кутысы дигән хәбәр. Пусть судьба добавит вам терпения, благородство вам занимать и поможет новые достижения, чтобы жить, творить, любить, мечтать. Хуш, гимназия, достар, осыздарым, бала сыгым яшьлек мөхәббәт. Барлык хисләр монда ихлас эмесен. Барыгыз өчен гимназия. Мей рәхмәт.